Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллаһ субханаһу ва тааля ике дөнья рәхмәтен, ике дөнья нигъмәт хәсәнәтен бирсен. Бу дөньяда яшәгәндә бәрәкәтле тормыш белән яшәп, ихлас, иманлы булып, Аллаһ Тәгалә кушкан гамәлләрне гыйлемебезгә таянып, ихласлы рәвештә үтәп, бу дөньядан иман белән үтеп китеп, киләчәктә Аллаһ субханаһу ва тааляның олы бер рәхим-шәфкатенә, җәннәтенә ирешергә насыйп итсен һәммәбезгә дә. Рамазан ае, хөрмәтле ай, Коръән ае, мәдрәсә ае. Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә якыная торган ай. Аллаһ Тәгаләнең акылыбызга сыймаган дәрәҗәдә әҗер-саваплары белән әҗерләнә торган аебыз. Хәтта ураза тоткан кешеләргә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә нәрсә вәгъдә итә? Ягъни җәннәттә Раян дигән капка, бары тик ураза тотучылар гына керә торган капка. Шул капкалардан аерым рәвештә җәннәтләремә кертәчәкмен һәм олы хөрмәткә лаеклы булачаклар, ди. Рамазан аенда ураза тоту гына түгел, аның намазлары да бар, әлбәттә. Намазлары дигәндә, иң беренче тәравих намазы. Тәравих шушы ял итү дигән төшенчәгә бәйле. Ягъни бөтенесен тиз-тиз тиз-тиз укып бетерү дигән сүз түгел. Ял итеп, бераз утырып, тәсбихлар әйтеп, бераз Аллаһ Субхана Тәгалә турында фикерләп, зикерләр әйтеп, утырып араларында укыла торган намаз. Хәнәфи мәзхәбендә, әлбәттә, 20 рәкәгать иттереп укыла. Икшәр, икшәр рәкәгать, һәр ике рәкәгатьтән соң сәлам биреп, һәр дүрт рәкәгатьтән соң утырып бераз зикер тәсбихлар әйтеп, Аллаһ Тәгаләне хәмде-сәнә белән олылау. Яки инде дүрт рәкәгатьтән соң бер сәлам биреп, ягъни ике якка сәлам биреп, шуннан соң зикер тәсбихлар белән берәр утырып, шушы рәвештә дә укырга мөмкинлекне безгә белгертелә. Ягъни 20 рәкәгать булсын. Дүртәр рәкәгать иттереп укып сәлам бирәсеңме яки ике рәкәгатьтән ике рәкәгатьтән соң сәлам биреп шушылай укыйсыңмы? Икесе дә кабул ителә, иншаллаһ тәгалә. Таравих намазы сөннәт муәккәдә. Ягъни сөннәт муәккәдә дигән сүз аны калдыру, укымыйча калдыру бер ваҗиб гамәлне төшереп калдырган рәвештә була. Ваҗиб гамәлне төшереп калдырдык исә, аның өчен без җавап бирәбез, гөнаһлы булабыз. Биредә дә бу сөннәт дип әйтсәләр дә, сөннәтне калдырсаң гөнаһлы булмыйсың дигән кайбер кешеләр бар. Биредә сөннәт муәккәдә, ваҗиб гамәлне калдырган кебек була, әгәр тәравихны укымасаң. Кайда укырга мөмкин дигәндә, ул инде җәмәгать белән укысаң хәерле. Ягъни җәмәгать белән мәчетләрдә тупланып укысак, бигрәк тә ир-атларга ул бик хәерле, нур өстенә нур була. Чөнки әҗер саваплары, җәмәгать намазының әҗер саваплары 27 тапкыр артыграк. Шуның өстенә тагын Рамазан аенда кылган һәрбер гамәл гыйбадәт 70 тапкыр артыграк әҗер савап белән килә. Бөтенесен бергә кушсак, күпме әҗер савап алачакбыз иншаллаһ тәгалә. Әгәр дә өйдә укысак буламы соң дигәндә, өйдә укысак та була. Өйдә өйдә укысак, ялгыз укысак та була. Ләкин таравих намазы ул укылырга тиешле. Ул Рамазан аеның бер хөрмәте. Аллаһ Тәгаләгә олы бер гыйбадәтләрнең хөрмәте. Шулай ук инде Рамазан аенда башка төрле намазларда, нәфил намазлары, ягъни шөкер намазлары, тәүбә истигъфар намазлары, чөнки ул айда кылган намазлар бөтенесе дә әҗер саваплы булып бара. Нәфилләр сөннәт намазлары дәрәҗәсендә кабул ителә. Сөннәт намазлары ваҗиб намазлары дәрәҗәсендә кабул ителә, иншаллаһ тәгалә. Фарызлар инде 70 тапкыр артыграк иттереп кабул ителә. Моны Пәйгамбәребез саллаллаһу безгә сөенеч рәвешендә белгертә. Әгәр дә без шушы Рамазан аенда Аллаһ Тәгаләгә ялварып, җылый-җылый догалар кылабыз, намазлар белән Аллаһ Тәгаләгә якынаерга тырышабыз исә, Аллаһ Тәгалә әйтә, миңа якынаерга тырышкан кешегә мин үзем якыная башлыйм ди. Ул миңа атлап килгән рәвештә генә килсә, мин йөгереп килгән рәвештә анарга каршы балып, ул колымны күтәреп алам, ягъни аны югары дәрәҗәләргә чыгарам ди. Рамазан ае үзе дә өч өлештән торганны беләбез. Ягъни өч өлеш ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу белгертә. Беренчесе рәхмәт, икенчесе мәгъфирәт көннәре, өченчесе уттан нәҗат, ягъни уттан котылу көннәре. Рәхмәт көннәре дигәндә, беренче ун көне Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте ирешә. Икенче ун көнендә Аллаһ Тәгалә гөнаһларны гафу итә. Өченче ун көнендә, әгәр дә 30 көн иттереп яки 29 көн, нинди елда, кайсы елда ничә көн килгәнен Аллаһ Субхана Тәгалә үзе әгъләм, шушы 29 яки 30 көннән килгән булса, соңгы 10 көнлегендә тотып бетерсәк, ягъни башыннан ахырына кадәр тотып бетерсәк Рамазан уразасын, иншаллаһ Субхана Тәгалә ул уттан нәҗат кылачак, тәмуг утыннан коткарачак. Шуңа күрә без бер туктаусыз сорыйбыз бит. Раббана атина фид дөнья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва кина газабаннар дибез. Я Раббым, бу дөньяда да барлык нигъмәт хасанатларыңны бир. Киләсе ахирәттә дә нигъмәт хәсәнәтләреңне бир һәм ут газабыннан коткар безне дибез. Һәр вакытта, хәтта һәр намазда шул доганы кабатлыйбыз. Аллаһ Субхану Тәгалә шушы Рамазан аенда тиешле гыйбадәтләрне төгәл иттереп үтәп бетерергә насыйп итсен. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.